Hürmetli rayondaşlar, bizden şu şuralarda anomali soğuk tabiat şokları şu sebep bilen indi kizetesiyle rayon elektrik şilteri isiminden indi günler suunu başlagaç soğuklar üyler suuna şu sebeple hazır kişiler ilerin жылыту maksatından elektrik pişleri üsteme elektrik pişleri kuşalar самодельный üzeri yasagan pişler kuşalar көп şarapta indi soylarga koyalар муншаларын жылыталар шушы вакытта соғук вакытларда бақытсыздық шыраклары пожарлар булмас булдырмау үстүндө эшлерге керек. Муну үчүн биздин шилтерни үйдөгү электр проводкаларын артык перезагружать этмеске керек инде. Кабатлап айтам, проводкалар нашар болса үйдөгү аларны алыштырырга керек. Бир розеткага сразу кулдана салган удлинителлер, кулдана салган электр печтери кушмабызды сурайбыз. Дагы соңгы вакытта айтып кетәсе килгәндә күп үйләргә урысча әйтсәгәндә умный счетчик дигән әйберләр куйдылар. Ул умный счетчикларның шундый сыйфаты бар. Ул автомат рәвештә аерып куя. Например, сезнең договор төзелгән икән 5 киловаттка, 5 киловаттан сез арттырып җибәрсәгез, көчөнүшне инде кулланышны шул вакытта автомат рәвештә шушы электр счетчиклар аерып куя да сез һәм сез аны үзегез куша алмыйсыз безнең ярдәмнән башка инде. Аны да исәп тотугыз сорала. Суық вакытта бит печтерни кушабыз, шунун белән инде искирген проводкаларны, бала шагаларны күздән ычкындырмагыз. Алар электр печтери янында калмасыннар. Электр печтери кушкан чыракта даже электр печтеринин каршында бузылган шыбыклар булмасын. Анын каршында җиби торган электр шыбыкларын тоже алып куюгыз сорала. Шушы суық вакытларда һәр биребез дә үзебезнең саклык